уйланган, төшерелгән нәрсә планлаштырылган. Ул кызык түгел. Ә менә телефон алдың, бер дубльдә төшердең, тыктың, уже ничектер уже якын була кешегә. Иң популяр язма сезнең аккаунтларыгызда нинди? Минем бала тугач кырткан фото. Хәерле иртә, ашларыгыз тәмле булсын, хәерле кич, тыныч йокы дип. Хәзер ул актуаль түгел. Татар блогерлары күп аудитория җыя алмый дип әйтсәләр, Фирдус Самаевны карагыз дим. Менталитеттан тора. Һәр менә безнең мәсәлән татар блогеры, рус блогерлардан менә күк белән җир арасы. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Беренче татар блогерлары кемнәр алар? Татар блогерлык дөньясына нигез салучылар бездә бүген кунакта. Ул да булса татар малай исеме белән танылу алган Ринат Галиәхмәтов. Исәнмесез һәм үзенең кызык-мызык исеме белән танылу алган Илназ Габидуллин. Исәнмесез егетләр, хәерле көннәр, сезгә рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт чакыргач. Егетләр, сезгә беренче соравым шундыйрак булыр. Ничек итеп блогерлык дөньясына кирип киттегез һәм блог алып бару идеясе ничек барлыкка килде? Уйланмаган нәрсә инде улаймы? Уйланмаган блогерның хәбитне 6 ел элек алып бара башладык. Блогерлар бар иде, рус телендә, татарлар юк иде. Шулай үзебез төшереп, куеп, үзебез белмичә менә блогер булып киттек. Үзеннән үзе килеп чыкты димәк, Үзеннән үзе булып китә. Мин дә әйтеп үтим инде, безгә кадәр да инде блогерлар бар иде, тик алар менә үзләрен блогер буларак инде танытмаганнар иде, менә блогер дип үзләрен атамыйлар иде инде. Мәсәлән, шул ук YouTube каналында Фәрхәт һәм Фәрхәтләр шундыйрак тематикада алып баручы башка блогерлар бар иде. Һәм шундый хәл булды, без Ринат белән бер чарага килдек, анда чакырганнар иде Мәскәүдән блогерларны. Без инде уйлыйбыз, нишләп әйтәм, безнең татар блогерлары юк монда. Менә шул ничектер безгә этәргеч булгандыр дип уйлыйм мин. Шул вакыттан соң бит менә безнең Казан арена янында ниндидер чара булдыраган. Анда фотографиялар да бар. Шул блогерлар белән чыккан фотолар да бар. Менә шуннан соң ничектер башланып китте инде бу өлкәдәге иҗатлар, уңышлар. Нинди темалардан башладыгыз? Мин авыл темасы, иң беренче минем популяр булып киткән видео ул көтү көткән. Мин махсус төшердем. Зарядниклар алып, көтүдә бит интернет, электричество юк. Шуны төшереп, көн эчендә 600 кеше язылды. 600 кеше ул бик күп. Шул вакытта име шуңа күрә, әйтәм, бу теманы яраталар, моны күбрәк төшерә кирәк, чөнки кешегә якын. Аннан соң инде гаилә темасы, әтәниләр темасы, мен Татарстан матурлыгы темасы. Кешеләргә ул ошый. Илнасыз. Шәхсән минеке инде иң беренче башлаган идем мемнардан, татарча мемнар ясый идем. Мәсәлән, бер кызык картинканы күрәм дә инде, шуңа татарча текст язып, һәм шуларны куеп тора идем безнең Инстаграмга. Кызганычка каршы мондый формат Инстаграм өчен бик туры килеп бетмәде. Һәм кертә башладым видеолар, вайннар. Тематикасы ул инде берәр инде кыска гына скетчлар дип әйтик инде. Шундый тематикага үземнекен куядырым, кешеләрнекен куядырым, подписчиклар җибәрә, куядым мине дәген дип, һәм инде аларга да теге бушлай реклама ясый идем дип әйтәсе килә инде. Һәм аннары үземнең күбрәк үземне төшерә башладым инде шулай ук авылны, Казанда яшәсәм Казанны төшерәм, өйләнгәч менә хәзер гаиләне төшерә башладым, балабыз тугач балабызны төшерә башладым, шуңа шикелле нәрсә күрәм, шуны төшерәм форматында инде, лайв форматында. Хәзер шундый форматка кайтып калдык, юмор өлкәсеннән әзрәк кенә күчеп барабыз инде. Чөнки эшләгән саен, еллар барган саен идеялар да кими дип әйтәсе килә. Шул менә берәр тренд килеп чыкса, шул тренд вакытында инде нәрсәләр уйлап чыгарга тырышабыз. Ә булай юмор өлкәсеннән әзрәк читләшәбез. Егетләр, хәзер әйдәгез бергәләп, махсус сезнең өчен эшләнгән сюжет карап битик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Игътибар экранга. Бүгенге 21-нче гасырны интернетсыз күз алдына да китереп булмый. Беренчедән, ул шуның кадәр тиз ки, артыннан җитешүе дә авыр. Икенчедән, мәгълүматның күплегеннән масса күләм мәгълүмат чаралары гөрләп тора. Алай гына да түгел әле. Социаль челтәрләрнең популярлыгы көннән-көн арта. Бу исә үз чиратында блогерларның артуына китерә. Бүгенге татар дөньясында блогерлар күп тә бит. Бу өлкәнең иң башында торучыларны хәтерлибезме? Башта бит алар бармак белән генә санарлык иде. Әмма карау да шундый кызык булды. Үзен Инстаграм киңлекләрендә татар малай дип атаган Ринат Галиәхмәтовны беренче татар блогер дип атасак та ялгышмабыз.
Ул Түбән Кама егете. Блог алып бара башлаганча татарча бик үк яхшы белмәвен, бары көндәлек тормышта даими сөйләшү нигезендә генә татар телен камил үзләштерүен яшерми. Ринатны халык баштан ук яратып кабул итте. Аның гадилеге, тормышын ничек бар шулай күрсәтүе, масая белмәве белән үзенә каратты. Башта татар егете Татарстан авыллары табигатен, көндәлек тормышын төшерә, гади рецептлар белән бүлешә иде. Тора-бара язылучылары саны да үсте. Сөйләшер темалары, бүлешер фикерләре дә артканнан артты. Бүген Ринат Галиәхмәтовны 144 мең Instagram кулланучы карый. Урамда берәрсе яныма килеп исәнләшсә, башта анык танышырга тырышам. Алар инде мине телефон экраны аша белә, якын итә, дус күрә, ә мин аларны әлегә белмим. Арадагы киенгелекне бетерү өчен исемнәрен, кайдан булулары, миңа кайчан язылулары хакында сорашам. Сәхифәмдә нәрсә ошый, нәрсә ошамый икән белүдә минем өчен бик мөһим. Сәүдә үзәгендә йөрсәм, яныма берничә кеше килеп фотога төшеп китә. Берничәсе сезне күрдек дип сәлам яза. Миңа язылышларым белән аралашу бик ошый ди Ринат. Кызык-мызык блогын алып баручы Иназ Габидуллин да татар блогерлар дөньясына нигез салган егетләрнең берсе. Аны әле кайберәүләр рэпер буларак та хәтерлидер. Беренче вакытта сәхифәсенең эштәлеге Ринатныкынан әзрәк аерыла иде. Исеменнән үк күренгәнчә күбрәк юморга корылган булды. Блог алып барган чорда Илназ аның форматын 3 тапкыр үзгәрттем ди. Аннары вайннар белән дәвам итә. Нәкъ шушы чор аның сәхифәсенә зур уңыш китерә. Күрәмсең, халык юморга бик сусаган булган. Хәзер инде вайннар чоры да узды. Игътибар итсәгез, күбрәк үз тормышымны яктыртам. Римзил абый Вәлиев бер сөйләшкәндә, "Гел кызык-мазык булып йөрмәссең" дигән иде. Өстәвенә яшь бара, дөньяга карашлар үзгәрә. Барысын да уйлап эш итә башлыйсың. Шуңа күрә төрле җитди темаларында читләтеп үтмәсмен ди ул. Илназ Кукмара егете, ул "Елмаерга тырыш, булса да авыр тормыш" дигән девиз астында иҗат итә. Бүген аны 189 мең татар кешесе карап, күзәтеп бара. Егетләр икесе дә бер тавыштан блогны тудырганда акча шәүне максат итеп куймадык. Озак вакытлар рекламага алынмадык. Шактый зур аудитория туплагач кына барыбер дә рекламасыз булмаган аңладык диләр. Әйе, чыннан да реклама бүгенге җәмгыятьнең аерылгысыз өлеше булып тора. Интернетта акча эшләү мөмкинлекләрен дә киңәйтә. Бүген исә егетләр үрнәгендә татар блогингын никадәр үсеш алды. Әллә никадәр иҗади шәхесләр үзләрен чиксез интернет киңлекләрендә сынап карады, халыкка күрсәтте. Ә иң мөһиме, татар теленең яшәве, аның киләчәге барлыгы хакында искәртте. Алдынгы фикерле, сәләтле, батыр егетләргә әфәрин дими, ни дисең? Егетләр чыннан да булдырасыз. Миңа калса, бу инде үз чиратында татар телебезне дә популяр итү бит инде, шулай бит? Тагын сезгә шундый сорау биреп үтәсем килә, татар халкы күбрәк нинди язмаларга өстенлек бирә? Ул вайннармы, әллә инде көндәлек тормыштан видеолармы, бәлки ниндидер кызыклы фотолардыр? Вайннар инде алар һәрвакытта дагы актуаль булдылар. Чөнки, мәсәлән, кеше инде социаль челтәләрдә минем фикеремчә инде күбрәк эштән арып кайткач, күңел ачарга, менә берәр кызыклы видео карарга, берәр рецепт карарга, үзенә ниндидер менә шундый җиңелчә, тик үзенә ниндидер рәхәтлек китергән, файда китергән мәгълүмат алырга дип керә дип әйтәсе килә инде. Шуңа күрә вайннар темасы ул һәрвакытта да бик актуаль булды. Менә соңгы вакытта сезнең вайннарыгыз күренми башлады. Мин әйтеп үттем инде ни өчен икәнен, чөнки әйтәм бит, идеялар да бетә һәм ничектер әзрәк форматны үзем өчен теге җиңелрәк итеп үзгәртәсе килә. Чөнки вайннар язу өчен сценарийлар уйларга кирәк, нәрсәдер төшерергә кирәк, тагын нәрсәдер уйларга, ниндидер әйберләр алырга кирәк. Мәшәкате күп. Ә булай тормышны күрсәтеп барганда, ул ничектер менә ничек башлай күрсәтеп барганда, анда теге ничектер уйнау да юк. Минем гомумән теге актерлык сәләте бирелмәгән миңа уйнарга. Һәм шуңа күрә миңа андый формат, менә хәзерге форматым җиңелрәк инде. Ә вайннар төшергәндә миңа теге әзрәк тиртүгәрәк кирәк. Ринат, сез ничек уйлыйсыз? Мин Илназ белән тулысынча килешәм, ләкин менә һәр блогерның үзенең контенты бар. Мәсәлән, Илназда яраталар карага, анда мәсәлән вайннарын карага әйтә. Бу мисал гына әйтеп әйме. Кемдәдер икенче блогерда язган шигырьләрен. Шуңа күрә һәрбер блогер үзе аңлый, нинди контентны күрсәтергә, һәм инде ул контент өчен яраталар. Мәсәлән, мин зур видеолар төшерәм. IGTV-да 10-15 минут кеше аны карый, кешегә кызык, кеше көтә. Менә анысын вайн турында Илназ әйтеп битнез, авырак тәйме. Безгә чынлап та хәзерге вакытта җиңел, безнең лайв контент булгач, без ничек бар шулай төшерәбез. Ул чынлап та кешегә күбрәк ошый. Ә булай уйланган, төшерелгән нәрсә планлаштырылган, ул кызык түгел. Ә менә телефон алдың, бер дубльдә төшердең, тыктың, уже ничектер уже якын була кешегә, шуңа күрә менә Илназ белән тулысынча килешәм. Лайв форматы хәзерге вакытта иң актуаль һәм инде җиңел дип әйтим безгә. Иң популяр язма сезнең аккаунтларыгызда нинди? Минем бала тугач чыккан фото дип уйлыйм.
Булай менә фотолардан карасаң инде шулай ук туй фотоларыннан да менә андыйларны халык ярата инде. Видеоларга килгәндә, узган ел түгел, 2019да менә шул вирус чыккан вакытта маскалар темасы актуаль иде. Шул темага багышлап без хатыным белән видео төшергән идек. Ул бик күп карала җыйды тоже. Бөтен нигә теге вирусный ролик дип әйтгән, бөтен интернетка таралды. Монда елына карап чынлап та никах булганда никах фотосы әйме, иң шәп лайклар җыя. Туй булганда туй фотосы анда 14 мең лайк җыйды. Бала тугач бала фотосы җыя. Шуңа күрә һәр елның үз лидеры бар. Күбрәк инде гаилә фотоларын соңгы елда менә яңа ел фотосы күп лайклар җыйды. Шуңа күрә гаиләне яраталар кешеләр, без дә яратабыз. Ул гел шулай актуаль һәм инде карага җиңел күңелле. Бармы сезнең егетләр ниндидер планыгыз? Әйтик, мин бүген көненә никадәрдер пост, никадәрдер сторис эләм дигән. Яисә ничек бар шулай килеп чыгамы? Элек мин тырышадыр көн саен берәр пост кертеп барырга һәм инде күбрәк сторис кертеп барырга. Хәзер вакыт үткән саен аңлыйсың, мондый форматтан кеше ара һәм постларда атнага бер тапкыр гына керергә мөмкин. Ну, берәр актуаль белән кешене кызыктыра торган әйбер булмаса, андыйларны кертмәскә тырышам инде. Сторислар шулай ук инде. Башта гел һәр адымны төшереп барырга тырышсак, хәзер инде аларның дагы ничектер кимүти ягында, чөнки информация күп, платформалар күп. Хәзер менә шул TikTok барлыкка килде, YouTube'да карыйлар, Instagram'да карыйлар, ВКонтакте'да карыйлар. Кеше йөзгә бүленә алмый һәм ничек тә булса шүпшарлар кертмичә, кешене инде үзеңдә тотып калырга кирәк. Шул сәбәпле инде һәр теге эшләгән адымны төшереп барып булмый, ничектер кызыклы моментларны гына кертергә тырышам инде шәхсән мин. Әйе, алгоритмлар үзгәрә. Элек чынлап та мин көненә 3-4 пост куя дирем. Ул актуаль иде, кеше аны карыйдыр, хәерле иртә, ашлар истәмле булсын, хәерле кич, тыныч йокы дип. Хәзер ул актуаль түгел, алгоритмлар төрле, чынлап та информация бик күп. Күп итеп информация куйсаң, аларны ашап бетереп, җиткереп бетереп булмый. Чынлап та атнага бер атна эчендә видео төшереп, шуны куйсаң, миңа калса миңа да җиңел, аларга да җиңел, алар бер карыйлар да. Всё, яра бер атна синнән ял итәбез. Бер атнан соң карарбыз. Һәм инде сторислар килеп чыкты. Ул чынлап та статистика үткәргәндә кемнәр нәрсәне күбрәк карыйсыз? 80% сторисны күбрәк карый. Чөнки сен аны төшерәсең онлайн. Кешегә кызык менә хәзерге вакытта син нишлисең? Без менә монда килгәч төшердек. Алар беләләр, без монда тиздән сюжет чыгачак, алар кызык, алар көтәләр. Безгә дә ул инде җиңел. Уйлыйсы юк, төшердең, куйдың. Димәк инде менә шуннан җавап әйтеп була, планнар юк. Ничек бар шулай төшерәбез? Ул җиңелде. Ләкин менә берәр проект төшергәндә айрым планнар ясыйсың, менә монда барасы бар, монда төшәсе бар дип. Минем хәзер зур проект, мәсәлән, мин сельхоз белән әйме, мин Татарстан буенча сәяхәт итәм, мин инде айрым планлаштырам, шалтыратам, мондый сорауларны бирәм дип уже әзерләнәм. Андый нәрсә бар. Ну, күп очракта тормышны ничек бар төшерәбез? Плансыз. Алай яшәргә рәхәт. Менә әлеге эшчәнлек бит инде бик күп вакыт таләп итә. Туйдым дигән чакларыгыз буламы? Андый чаклар була инде ул. Шул ук менә вакыт җитми хәзер гаилә зурайгач, өйләнгәч, бала тугач, гомумән приоритетлар үзгәрә инде. Бүтән әйберләр сиңа мөһимрәк икәнен аңлый башлыйсың. Башта теге илеммәгән килеш йөрисең, анда рәхәтләнеп бөтен әйберне төшерәсең, бөтен җиргә барасың, бөтен әйберне карыйсың дигәндәй. Һәм инде уже хәзер өйләнгәч, бала тугач, әзрәк авырдырган чаклар, туйдырган чаклар да була. Кайбер вакытта менә телефоннарны кырыйга алып куеп, тимим бүген дип әйтәсе килә инде менә. Ял итәсең телефоннан. Авылга кайткачан да рәхәтләнеп эшләр эшлисең, авылдагы анда телефон күтәреп бирсәң шулай ук эш кала. Булай телефонны куйсаң, кырыйга рәхәтләнеп бөтен эшне тиз генә эшләп чыгасың. Шул яктан туеп киткән чаклар була инде. Хәзер кызганычка каршы андый чаклар күбрәк. Озакта бит инде безнең бит инде хәзер алып бара башлаганга блокны ничә 5-6 елдыр инде, әйме? 6 ел, 5-6 ел. 5-6 ел бар инде менә. Шуңа күрә теге туйдыру дигән нәрсә бар инде. Мин гомумән теге бер төрлелекне генә ярата торган кеше түгел, гел миңа нидер кирәк. Үзгәрешләр кирәк. Шуңа күрә туйдырып алган чаклар бар. Ринат, менә сезгә тискәре комментарийлар киләме? Элек киләдер, хәзер килсә дә ул күбрәк теге конструктив критика, менә Ринат былай әйтсәң яхшырак булыр. Алар инде миңа киңәш бирәләр. Менә бүгенге көндә әйтергә кирәктер, күбрәк татар блогерлары, алар инде Instagram алып бару белән популяр. Башка мәйданнарны кылычларга уйлыйсызмы? Ул да булса YouTube, TikTok. Менә Илназ, сез TikTok'та да бар. Бар, TikTok'та да бар. Актив эшчәнлек алып барасыз. ВКонтакте'да да бар, TikTok'та да бар, YouTube'та да бар. Һәрбер иң популяр булган хостингларда дип әйтик инде, платформаларда минем контент чыгып бара. TikTok'ны менә яңа үзләштерә башладык, яңа чыккан кызыклы платформа дип әйтик. Анда да инде без яңа бер килеп чыга икән, тизрәк кирип тикшереп карага инде. Безгә барамы, бармыймы һәм әгәр дә инде шул икән, шунда калырга, шулай ук
татар блогерлары, башкалар дагы блогер буларак ялгышлар да теге артта калмаса кирәк инде төрле трендлар белән бергә атларга кирәк, яңа чыккан платформалар белән бергә атларга кирәк. Ринат, менә сез ничек уйлыйсыз? Бүгенге көндә татар блогерлары җитәрлекме? Җитәрлек дип әйтеп булмый. Без ел сайын үсәргә тиеш, ләкин менә 5 елга артка кайтсак, хәзергә вакытта кайтсак, хәзер без бик күп 100дән артык, без 150 кешедән артык, ләкин аны күп кеше белми бар икәнен, алар әкрен генә эш алып баралар, аларның 2000-3000 язучы булса да, алар блогер, чөнки аларның төгәл язып, кешене кызыксындырып, үзенең аудиториясе бар. Русча әйтмешчә, тем больше, тем лучше. Шуңа күрә алып барсыннар, төшерсеннәр. Без инде Илназ белән менә Илназның бик шундый зур примерлары бар. Без чынлап та әле алып барганда кешеләрнең видеоларына куядыр, чөнки безнең аудитория зур. Бар шундый мисаллар, без куйган видеолардан соң, менә зур мисал Әлмәт кызы Ләйсән, Илназ ул видеоны куйганнан соң, ул кыз әле блогер да түгел, яннан соң блогер булып китте. Бер видео куеп, ул блогер булды. Димәк инде менә теге потенциал бик күп. Үзем блогер уйламаган кеше дә блогер була ала. Теләк кенә кирәк. Илназ, менә бүгенге көндә татар блогерлары арасында ниндидер аралашу, фикер алышу бармы? Аралашулар бар инде ул. Без дуслар белән безнең менә башында башлап җөргән блогерлар белән кемнәр белән аралашадыр, алар белән һамандагын аралашып торырга тырышабыз. Интернет аша булса да очрашуларга чакыралар. Башта инде без үзебез чакырадыр аларны. Хәзер алар безне чакыралар, төрле менә блогерлар тусовкалар ясап инде. Кызганычка каршы һәркемнең теге гаилә проблемасы битәсе килә. Я бала белән чыгып китеп булмый, я ерак юлга бара кирәк, кичкенә бала белән алып китеп булмый. Шуңа күрә әлегә бик андый очрашларга йөреп булмый. Булай интернет аша инде һәрвакыт связда торырга тырышабыз инде. Бөтен элемтәдә торырга тырышабыз. Бөтен белгән блогерлар белән, Аллаһка шөкер, блогерлар күп. Бөтенесен үзебез дә белеп бетермибез. Кемнәрдер үзләре дуслашырга телиләр, алар белән инде әгәр дә андый теләкләре булса дуслашабыз. Шуңа күрә элемтәдә һәрвакыт тагын тотырга тырышабыз. Ничек уйлыйсыз? Татар блогерлары башка милләтләрнекеннән аерыламы? Һәм бүгенге көндә без башка милләтләр өчен конкурентлык тәкъдим итә алабызмы? Иң беренче безнең инде ул аерылу безнең хейтерларыбыз әз булуларда дип уйлыйм, чөнки менә бүтән шул ук рус блогерларын карасак инде, аларның комментарийларда нинди генә начар сүзләр язмыйлар, сүгенүләр, башкалар бик андый теге ул яктан аларның авыр инде дип әйтәсе килә. Мин шәхсән бәлки минеке генә шулайдыр. Шәхсән менә минем андый теге начар әйберләр гел язып утыручы, шундый ул яктан теге барса тәртип дип әйтәсе килә инде. Менталитеттан тора. Һәр менә безнең мәсәлән татар блогеры, рус блогерлардан менә күк белән җир арасы. Чөнки безнең гаделлек, безнең чын күңелдән төшерүләр, безнең сүгенүләр, трэш контент юк. Чөнки безне сразу алып да, без сразу чүп китәбез. Русларның алар ул вакыт аларның җиңелрәкме, җиңкирәк, аларга җиңел андыйны төшерергә. Алар үзләрен уйламыйлар, рамкаларга тыкмыйлар инде. Без барыбер безне халык менә белмәсәк тә барыбер без бер рамкада утырабыз. Аквариумда. Уйлар бар тәк, моны кертергә ярамый, моны ярамый дип. Башка милләтләр ничектер бу яктан үзләрен иркен тоткан шикелле инде. Миңа шулай тоела. Аңлашылды. Менә шулай да бүгенге көндә республикабызның күп кенә блогерлары татар телендә иркен сөйләшүләренә дә карамастан үзләренең сәхифәләрен рус телендә алып баралар. Ничек уйлыйсыз, моның сәбәпләре нидә икән? Бу оялумы? Яисә инде үзләренең контентларын үстерү теләге зурратмы? Иң беренче чиратта минем уйлавымча аудитория артыннан куу. Чөнки аларның башына кергән шундый уй, менә татар телендә блог алып барып, зур аудитория җыеп булмый дип. Һәм шул ук акча эшләү мәсьәләсендә дә кайтып каладыр инде бу. Чөнки аудиторияң күбрәк булган саен һәм син рус телендә алып барсаң, сиңа күбрәк рекламодательләр чыгачак. Шул ук федераль уровеньдә мәсәлән рекламодательләр сиңа чыгарга мөмкин. Мин инде гел әйтәм, мисал әйтеп, менә теге татар блогерлары күп аудитория җыя алмый дип әйтсәләр, Фирдус Чамаевны карагыз дим. Аның менә бары тик татар телендә генә алып бара ул. Шул ук мәсәлән Гүзәл Уразовларны, Элвин Грейларны, башка артистларны карасаң, алар барыбер рус телендә күбрәк алып бара, ә менә Фирдус Чамаев чын татарча алып бара, текстларын татарча яза, видеоларын татарча төшерә, татарча сөйли, һәм аның ялгышмасам инде 500 мең язылучысы бар. Һәм шуңа да мин әйтәм инде менә татар блогерларында мисал итеп китерәм, менә карагыз Фирдус абыйга һәм үрнәк алыгыз. Сезнең менә шундый 500 мең язылучы җыярга әле үсәсе. Потенциал зур. Күбесенчә 20-30 мең язылучы җыялар да, все бөтенчә татар аудиториясе җыеп булмыйлар да, китә башлыйлар. Бу инде бердә дөрес түгел дип уйлыйм. Үзеңнең милләтеңне, телеңне онытмаска кирәк һәм инде
ана телебезне хөрмәт итеп, телне вата-вата русча сөйләргә түгел, акцентлар белән, ниләр белән дигәндәй, инде нинди телдә үскәнсең, нинди телне өйрәнгәнсең, шул телеңдә матур итеп алып барырга булаңны. Потенциал һәрвакыт бар. Менә бүгенге көндә татар блогерлары өчен укыту мәйданы бармы? Ниндидер бәлки курслар, семинарлар үткәреләме? Төрле мәктәпләр бар. Мәсәлән, төрле дип инде төрле түгел, берничә мәктәп. Мәсәлән, Идел яшәр үзәге татар блогерлар мәктәбе үткәрде. Бер 3 тапкыр инде без анда спикерлар буларак катнаштык. Хәзер дөресен әйткәндә менә татарлар өчен бар инде ул. Ләкин күп очракта ул менә шундый җыелма укыту, менә теге режиссерлык ягыннан, мәсәлән, менә фотосурәт. А былай менә что профессионально менә сезгә аудитория, менә сезгә мөмкинлек, менә монда әйдәгез төшерәбез. Шундый какой-то студия дип әйтимсең инде, продюсерлык андый оешма ишеткән юк. Аннан соң беләсеңме нинди момент бар? Күп блогерлар бер ел алып баралар да, аннан соң уже все, курслар сата башлыйлар. Юк, курслар сата башлыйлар, блогерлар курслары менә әйдәгез, без сезгә сөйлим, акча түләгез дип андыйлар бар. Менә без Илназ белән ничә ел алып барып та, бер кашан да акчага андый нәрсәне оештырган юк. Килегез, рәхәтләнеп сөйлибез, үзебезнең фикерләр белән бүлешәбез. Безнең өчен киресенчә менә бирү кешеләргә мәгълүмат ул безгә ничектер җиңел, безгә күңелле андый мәгълүматны бирергә. Шуңа күрә булса да шәп булыр иде. Без рәхәтләнеп укытыр идек, булышыр идек. Менә хәзерге мизгелдә безнең тапшыруыбызны карап, сезнең кебек блогер булырга хыялланучы егет-кызларга нинди киңәшләр бирер идегез? Нәрсәдән башларга кирәк? Иң беренче чиратта инде үзеңә якын булган тематиканы сайлауларга кирәк. Нинди тематика сиңа якын һәм ни өчен дигәндә бу шул тематикада сезгә шул тематика турында сезгә сөйләргә, шул тематиканы күрсәтергә, ул киләчәктә үзегезгә җайлы булачак инде. Шуңа күрә әлбәттә иң беренче, мәсәлән, син бәлки ашарга пешерергә яратасыңдыр. Аш су турында алып барасың блогыңны. Бәлки шигырьләр укырга яратасың. Шигырьләр сөйләп мәсәлән кертәсең блогыңны. Андыйлар хәзер шулай бик актуаль менә. Бәлки кызык КВНнарда катнашасың, анда кызык видеолар төшерергә яратасың, вайннар стилендә алып барасың видеоңны. Шуңа күрә инде иң беренче чиратта тематика белән тематиканы ачыкларга кирәк, сиңа ни тематика якын. Һәм инде башында, башлаганда әлбәттә тырышырга. Хәзер кызганычка каршы аудитория җыярга авыр, блогерлар күбесе рекламалар алып инде аудитория җыя, гифларда катнашып, безнең заманда андый әйберләр юк иде. Без аудитория җыйганда шуңа күрә Ринат әйтмешти, менә блогерлар күп, аларны белмиләр. Ничектер яңа форматка чыгу өчен, яңа үрләргә чыгу өчен аларга инде хәзер шул рекламалар алырга кирәк, таргетинглар кулланырга кирәк инде үзенең, мәсәлән, постларын тарату өчен инде анда таргетинг шундый фишкалар бар. Мәсәлән, Татарстан аудиториясе буенча, татар аудиториясе буенча син җибәрә аласың үзеңнең постларыңны. Шуннан башларга инде һәм яхшы смартфон кирәк инде хәзер, чөнки кешеләргә сыйфатлы контент кирәк, шуңа күрә яхшы смартфоннар кирәк. Ринат, сез нинди киңәшләр бирәсез? Мин Илназ белән тулысынча килешәм. Иң беренче ул яраткан эшеңне күрсәтергә, менә Илназ әйтеп китте, кабатлыйм. Син җырлыйсың икән, җырлап кара, синең аудиторияң ашымы юкмы, гармонда уйныйсың, уйнап кара, гармонда ашарап пешәсең икән, пешер, тегәсең икән, тегеп куяймы. Син аны бер ай куячаксың, бу кешегә ошамый, икенче әйбер уйлый башлыйсың. Безнең дә менә без сөйләгәндә Илназ белән безнең темалар үзгәреп торды. Без аңлыйбыз, бу хәзер актуаль түгел, бу кызык түгел, әйдә моңа күчәбез. Без теге статистика үткәрәбез, монсы күбрәк, монсы ярамый куярга, монсы әйтәбез дип. Шуңа күрә яраткан әйберне эшләргә тырышырга, чынлап та стабильность булганда барысы да булачак. Менә көндә менә блогер буласы килә, менә төшәсе килә, төшерәм. Тырышлык булса, барысы да булачак. Һәм инде иң мөһиме татар телендә алып барырга. Рус теленә күчмәскә, без Илназ белән гел ачык. Без күп кешегә булыштык, языгыз, безгә языгыз, без булышабыз, киңәш бирәбез. Кирәк булса, рекламада бушка ясарбыз, иң мөһиме татарча алып барсыннар. Бар шундый күп мисаллар, алар бер видео төшәрләр дә, мин татар блогеры, әйдә мине куй. Ярар, мәйтәм, давай 2-3 атна алып бар, контент төшер, мәйтәм, мин сиңа булышам. Всё, югалды ул кеше. Күбесе менә безнең заманында хотят сразу сейчас, менә хәзерге вакытта кирәк менә миллион подписчик, син мине берне куйдың, мин уже популяр булдым. Алай булмый, тырышлык кирәк. Күп блогерлар, мисаллар күп, мәсәлән, Дневник Татарина. Ул хәзер танылып китте, 100 000 подписчик, но бит ул 4 ел алып барды, аны кеше белмәде. Ул менә бер моментлары белән выстрелил, хәзер ул популяр блогер. Элек ул эшен алып барды ул, ләкин ул ташламады. Шундый блогерлар бик күп. Алар озак эшләгәннәр, менә хәзер алар уже танылып китәләр. Ул инде плоды дип әйтимсең инде. Тырышырга, эшеңне ташламаска.
Егетләр, бик зур рәхмәт сезгә. Бүген безнең студиябезгә кунакка килгәнегез өчен. Сезгә инде алга таба да иҗади уңышлар һәм илһам чыганага теләп калабыз. Уңышлар сезгә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сау булыгыз. Татарстан 24 каналда мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән саубуллашам. Очрашуларга кадәр.